Һәр йорт янында машина. Шагилә ханым, менә бу Иске Богады авылының Бүздәк районы иң абруйлы гаиләләренең берсе Симбарисов Марат Гайнулла улы белән Райла апаларының йортларына рәхим итегез. Исәнмесез. Исәнмесез, исәнмесез, исәнмесез. Әйбәт кенә, Аллага шөкер. Казаннан сезгә зур сәлам алып килдек. Менә сезгә Сөембикә журналы. Рәхмәт, рәхмәт. Сезне бик мактадылар, сезнең гаиләне бу авылның күрке дип атадылар. Бездә андыйлар күп инде. Әйдә керәбез, әйдә керәбез. Рәхим итегез. Өч балабыз бар. Ике кызыбыз, бер улыбыз Ә дигәндәй. алар үзләре кайда яши? Алар үзләре. Ну, кызлар өчесендә дә высшее образование бар инде, әйбәт. Берсе судья булып эшли Бүздәктә. Бер кызыбыз врач безнең Туймазыда. Малайыбыз тоже юридическийны бетте, тоже Себердә эшләп йөри. Үзем инде мин мал врачы, сельхозинститутны беттем. Бик күп еллар шушы колхозда мал врачы булып эшләргә туры килде инде. Монда инде сез килгән совхоз музейга инде мине директор итеп тәгаенләп куйганнар иде. Дом образцового порядка. Шундый нәрсә, образцовый порядок дигәнне безнең өйгә бирделәр, конкурс булды авылда инде. Шундый матур йортларны күрсәтеп бирделәр дә, без инде беренче урынны алган идек. И Сабантуй вакытында менә шундый Райхан передачасыннан да килгәннәр иде, авыл иптәшләр дә булды. Менә шуны инде безнең йортка беркетеп киттеләр инде, хәзер 20 ел инде. Менә шундый образцовый дигән нәрсәне үзебезчә инде тотабыз инде. Яз башы белән чәчәкләр үстерергә тырышам, матур булсын өчен. Чәчәкләр белән сөйләшеп йөрүе рәхәт бит ул. Болар менә асфальтны ярып чәчкәләр чыга. Боларның тортасы да юк. Үзләре чыгалар. Быел инде виноградларга салкын тиде дә, виноградлар бик булмады. Бик шәп буладыр и виноградлар да. Виноград безнең өч төрле виноградыбыз бар. Менә монда да бар үсеп утыра. Ана тегендә дә бар үсеп утыра. Ә виноградлардан нәрсә эшлисез? Виноградлардан без обычный компот ясыйбыз. Балалар кайта, внуклар кайта. Дүрт внугыбыз бар. Ә кыш менә шул виноградтан, башка төр җимешләрдән менә баланнан, чиядән. Бездә күп инде алар. Әй, алмадан бик күп итеп компотлар ясыйбыз. Уңган йорт хуҗаларының бакчасы менә шушындый булырга тиеш, дуслар. Менә алмагачлар матур иттереп төпләнгән, киселгән, буялган. Менә ике төрле, өч төрле сливабыз бар. Кура иләге дә бар. Менә помидорлар күп тә теплица тотабыз. Ә 9 майдан бирле инде без үзебез үстергән кыярларны ашыйбыз инде. Җиләкләр дә өлгерә башлаган. Өлгерә, өлгерә. Буны күбез кәрәкме җыйдабыз. Шунда инде менә майдан бирле кыярлар, помидорларны үстерәбез инде. Әйе. Менә хәзер бер 15 еллар теплица шулай була инде бездә. Көзгә чаклы. Бар да үзебезнеке дигәндә. Менә безнең куяннарыбыз да бар, внуклар. Вә Ничә куян? Куян да күп инде безнең. 50-60лап тотабыз ел саен. Әйе. Внуклар кайта менә каникулга. Алар заниматься итәләр инде. Үзем дә мал врачы булгач, шул мал арасында инде постоянно. Иске Богады авылына барлыкка килүенә 250 ел генә бар инде. 250. Әйе, әйе, борынгы авыл инде ул. Әйтәләр, сезнең тирәләрдә 500 еллык авыллар да бар диләр. 500 еллык инде ул Канлы Төркия авылы, безнең башкорт авылы. Әйе. Нидә ул, Дәүләкән белән границада. Иске Богадыга безнең килеп утырганнар Татаридан, Татарстаннан, Актаныш районыннан, Богады дигән авылдан. Менә Башкортстан татарларының йортлары, хөрмәтле дусларым. Карагыз, нинди зур, матур өйләрдә яшәп, көн күреп яталар. Без авыл йортын бик бар да натураль инде. Агач белән. Сезнең авылда һава бик әйбәт шундай. Әйбәт һава, безнең халык әйбәт бездә. Һава әйбәт. Авыру шуңа күрә әйбәт, әй, халык тырыш. Урман бит. Урман да бар, күлләр дә бар, бар да бар бездә. Менә тәрәзәдән алмагачлар күренеп тора. Быел алма булырга охшаганмы? Быел кырау сукты. Эх, шәп була иде алмалар. Бар, но алай нык күп түгел. Кырау барды, суык. Суык булды яз көне. Шулпалы кул белән киселгән токмач ашы. Безнең Башкортстан татарларының ризыгы. Башкортстан татарлары, әйе. Дөге бәлеше бит инде ансы икенче чиратта. Ну, хәзер инде теге андыйларны тикшереп тормыйбыз, барысын да әзерләргә тырышабыз инде. Үз кулыгыз белән кискәнсез ахры Үз токмачны. кулым белән кисәм, әйе. Без магазиннан токмач алганыбыз юк, Аллага шөкер. Барысы да шул токмачлы аш яраталар. Гел токмач кисеп торам инде мин. Фагыйлә ханым, менә син Борис, Марат Гайнулловчлар, алар безнең татар морзалары нәселеннән. Аларның нәселләреннән көчле шәхесләр чыкканнар. Әтиемнең бертуган энесе Шайхулла Хабибуллович. Төшән Борис битендә әйбәт. 27 ел буена безнең университетта ректор булып эшләде. 27 ел профессор, участник войны тоже, полковник званиесендә менә пединститутына үзе шунда укып чыга, аннан БГУны, БГУны Башкир государственный университетын инде, әйбәт, шунда барын да үзе создавать итеп, шунда 27 ел ректор булып эшли. И является председателем ректоров России даже. Әйбәт. Шундый абыем, дядям бар иде инде. Менә ул 80 яшькә итеп үлде инде, 96 елны. Шулай итеп, элек әтием әйтә торган иде. Безнең дворянский титул бар дип менә шулай әтием сөйли иде инде, безнең фамилия шундыйга соответствует бит инде. Мин күрәм, бу тирәдә шундый затлы нәселләр генә инде, генерал нәселләре, морза нәселләре. Шулай бит. Балалары, оныклары да бүгенге көндә достойно яшәйләр. Менә сезнең янда утыра Чанышев Рафаэль Гали улы. Генерал Чанышевның Генерал Чанышев. оныгының оныгымы? Кеме буласыз? Прапраправнук. Племян оныгы була инде. И аларның да нәселләре морзалар нәселеннән бит инде. Менә сезнең нәселнең гербы, менә Россия Геральдик, Геральдический китабында герб интернет төшерелгән. Горурланасызмы? Горурланабыз. Сизәсезме, менә шушы нәселнең менә канда менә чагылыш табамы? Сизәсезме? Генетически не так, чыга инде нәселнең ни. Рафаэль әфәнде үзе дә бу өлкәдә зур эшмәкәр. Казлар тотасыз, әйме? Әй, казлар. Ничә каз бүген көндә? 10 мең. 10 мең каз тотучы егетне күрәсез. Рафаэль Галиевичның бүгенге көндә инкубатор бит инде. Выводом занимается. Барыбыз бәбкәләрен обеспечить итә бөтен районны. Бәбкәләр алабыз, казлар алабыз, итләрен алабыз. Раилә апаның үз кулы белән кискән токмачы бу, тәмле, яңа гына пешкән аш. Менә Башкортстан татарларының ризыкларын күрсәтим әле, менә пироглар. Үзегез тотмыйсыздыр бит менә умартаны? Үзебез бик дустым тота инде. Үзебездә юк. Быел салкын, яз салкын килде, кырау төште. Чәчкәләрне бетерде инде, дөрес әйткәндә. Ну, безгә дигәне була инде аның. Ризыкка язсын. Исәнлек булсын. Исәнлек булсын. Әйтәләр, Башкортстан татарлары ашны катык белән ашый дип. Ай, ай, ай. Түгел катык белән. Менә. Бик тәмле була инде катык белән. Безнең якта да ашны катык белән. Буламы? Татарлар катып бит, ашыйлар. татарларында бар. Татарлар Африкада татар инде. Катык, токмач, үзең салган ипи. Ашагыз нык кына. Менә шулар булса, безнең тамак тук була Ә бу инде. сезнең оныгыгызмы? Әйе, бу безнең оныгыбыз. Кадетский школада укый, Уфада беренче ел укыды. Бик әйбәт укып, Аллага шөкер, исән-сау кайтты каникулга. Исемең ничек? Минем исемем Айвар. Ну, Питерга барам. Кем буларга? Артиллерист. А, артиллерист. Алла Әле пока бирсә. так думает. Әйе. Алла бирсә, Әле еще исән-сау өч укып ел бетерергә язсын, әйе. Монда еш кайтасың бугай, әйме? Әби белән бабай янына. Әйе. Булышасыңмы? Катнасы. Булса, эшкә Бабаңа. әйбәт инде. Молодец. Сезнең йортны әйтәләр, дипломнар алган дип, әйме? Әйе, менә шундый матур дипломнар белән безне бүләкләделәр. Менә сезгә күрсәтим әле. Менә хәзер ачам. Әйе, рәхмәт итегез әле. Менә шундый нигә менә. Икенче дәрәҗә диплом. Әйе, Өфе каласы. әйе. Менә русчасы да язылган бит инде. Әйе, рәхмәт итегез. Ә Менә премияләр бирделәр акчалата. Әйе. Менә шундыйны малларын күп асрап, шуларны сатып, шуның урын занимать дигән икенче урынны менә Уфага чакыртып, министерство менә шуны безгә бирделәр инде. Фагыйлә ханым, без Богады, Иске Богады авылының тагын бер эшмәкәр, яхшы кешеләре, бөтен авылны күтәргән кешеләрнең бер уңган гаилә белән таныштырасым килә. Аларның выходцы дип әйтәме, чыгарышлары, чыгарышлары белән алар шушы Татариянең, Татарстанның э, Актаныш районының Богады дигән авылыннан шушында килеп урнашкан гаиләләрнең берсе. Исемнәре? Рәүф Әбүгәрәевич Мөхәммәтгалиевләр гаиләсе. Исәнмесез. Рәүф әфәнде һәм сез Тамара ханым, шулай бит? Әйе, әйе. Ничек тормышларыгыз? Аллага шөкер, менә авылда күп еллар инде шушында яшәп ятабыз. Шушында теге укып беткәч, авылга кайтып, авылда тормыш башладык. Баштарак инде без укытучылар булып эшләдек икебез дә. Беребез мәктәп директоры, беребез укытучы булып. Аннан соң инде менә ялга киткәч, үзебезнең эшләрне ачып, авылда җир белән, магазиннар белән шушы эш эш биләп, кешеләргә эш биреп яшәп ятабыз. Сезнең кибетегез бар һәм сез фермерлык хуҗалыгында торасыз. Шулаймы? Менә сезгә Казан бүләге, Сөембикә журналы. Ой, рәхмәт, рәхмәт, бик матур журнал. Бу журналны күргәнебез бар. Анда яхшы әйберләр язалар. Рәхмәт инде. Бу йортта без 6 кеше яшәйбез. Безнең менә улыбыз, киленебез, аларның ике онык балалары инде, ике оныгыбыз бар инде, ике малай. Әйдәгез, рәхим итегез безнең йортыбызга. Безнең өебез гел кунакчыл, бездә гел һәрвакыт кунак инде, бездә бер дә ишек ябылган юк. Өебез ике ишекле. Зур оныгыбыз Айнур, бәләкәйсе Илназ. Алар инде менә үзләре наклейкалар ябыштырырга ярата, рәсем төшерәләр алар. Безнең менә стикерны ябыштырып бетерделәр. Бик кызыксыналар инде динозаврлар белән, төрле уеннар уйныйлар. Татар балалары авылда менә татар балалары татарча сөйләшеп садикка йөриләр. Ә мәктәптә татарча укыйлар? Мәктәптә инде татарча да, русча да. Национальный школа. Национальный школа инде мәктәптә инде. Мәктәбебез бар, әле авыл бетмәй, садик булгач, мәктәп булгач. Пока авыл яши, шуңа күрә. Ә улыгыз кайда эшли? Улыбыз шушы менә безнең Фермер хуҗалыгын дәвам итү инде. 2500 гектар җирләребез бар. Бодай, арпа, арыш, карабодай, чемешки утыртабыз. Көнбагыш шулай инде. Быел уңыш булырга охшанмы? Ну, Аллага шөкер, әкренләп вроде вакытында бөтен әйберне утырттык. Ашламаларын керттек. Семеналарны әйбәт әзерләгән идек. Алла бирсә, яңгырлар булса, урожай будет. Башкортстан татарларының йортлары бу. Менә инде матур итеп эшләнгән, гөмбәзле дип әйтик, шулай бит? Үз кулларыгыз белән төзегән дип әйтәләр. Шулай, шулай без үзебез эшләдек дәрес. Ә менә бу картинаны кем эшләде? Бу картинаны балалар подарить 40 ел бергә торган көнне бирделәр. Бик матур сез монда. Безнең әтиебез 1918 елны туган һәм сугыш алдыннан Үзбәкстанда укытучы булып эшләгән. 41 елның декабрь аенда 41 елның декабрь аенда сугыш калына. Сез музей оештыргансыз өй эчендә. Аның хөрмәтенә бөтен. Бу бабайның костюмы Аның костюмы һәм медальләре, орден медальләре. Бу музейны оештыру инде балаларга тәрбия бирү, үзебезнең оныкларга тәрбия бирү. Алар менә үзебезнең нәселне белсеннәр. Кайда кем булган, шуның өчен эшләнгән әйберләр инде. За отвагу медале белән бүләкләнгән. Кара шәҗәрә дә төзегәнсез. Шәҗәрә дә төзедек, барсын да менә монда төптән. Җиде кат буынны. Менә безнең киленебезнең сындыгы да бөтенесендә менә шул. Кияүгә чыкканда шушындый сындык белән килде. Монда 5-6 буын монда. 6 буын. Безнең инде менә әти әткәй булган кешенең карт картатасы Актаныш районы Богады авылыннан килгәннәр. Элеккеге булган әйберләр бар, мин шуларны җыярга тырышам менә ниләрне инде дигәндәй. Теге алар бит менә бу счетны белмәйләр барсында. Аларга бик кызык булды теге пишущий машинаны бик ни булды инде ничек шутлаганнары, ничек чигелгәннәре менә аларга сөйләргә. Барсында монда карт инәләре. Субханалла, сез шуның хәтле изге эш алып барасыз. Шуларны барсын да балаларга күрсәтеп, Өйдә музей оештыргансыз оныклар өчен. Шулай аларны бу менә балалар өчен кирәк инде менә шул барсы да. Менә тыңлаучыларым, үрнәк алыгыз, сез дә өегездә бер почмак табып, гаиләгезнең музеен оештыра аласыз. Менә бу гаилә үрнәгендә. Рәхмәт сезгә. Күрәсез, Рәүф абый үзенең өй каршында авыл балалары өчен менә шундый мәйданчык, балалар өчен уен мәйданчыгы эшләп куйган. Менә авыл балалары монда килеп рәхәтләнеп уйный. Менә аларның йортлары. Менә шундый үрнәк гаиләләр яши Башкортстанда, Башкортстан татарлары. Фагыйлә ханым, менә Богады авылының тагын бер үрнәкле гаиләләре эшмәк эшкә эшкуар дип әйтәйек, Резеда ханым белән таныштырабыз гаиләсе белән. Резеда ханым, хәлләрегез ничек? Сезгә Казаннан зур сәлам алып килдек. Менә Сөембикә журналын бүләк итәбез. Сез укытучы кеше буларак журналларны, газеталарны укып барасыздыр инде. Әйе, бик рәхмәт, бик сөенәм. Сөембикәне алып укыйбыз, әйе, Татарстаннан хәлләрне шуннан белеп торабыз, рәхмәт. Мин 29 ел укытучы булып эшләдем. Шушы авылда? Шушы авылда, әйе. Нинди фән укыттыгыз? Тарих укытучы булып эшләдем. Бик күңелле вакытларда эшләдем, балалар да күңелле, укытучы коллективы да бик әйбәт. Ә хәзер? Хәзер инде ничек дип аңлатсаң да, дөнья үзенекен итә бит. Хәзер инде менә үзебезнең эш белән мәшгуль булырга туры килде. Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Ирем белән без 2008-дән бирле үзебезнең эшебез белән, ничек дiyeyim, татарча ничек була? Эшебез белән мәшгуль, әйе, шөгыльләнәбез. Нинди эш инде ул? Әлеге вакыт Сер булмаса. Юк, әлеге вакытта бетон растворы чыгарабыз, кольцолар чыгарабыз, фундаментный блоклар эшлибез. Шуннан Башкирская мясная компания белән договорда, андагы килгән грузовой мал ташый торган машиналарны җуабыз. Дезинфекция үткәрәбез, термообработка үткәрәбез. Бүгенге көндә ирегезнең вафат булуын әйттеләр. Әйе, менә 5-6 ел була ноябрьдә бик тату гына яшәдек. Аны сөйләп башласам, анда кыен. Ике бала үстердек, кызыбыз, улыбыз бар, менә оныкларыбыз бар. Бик эшчән иде, бик булдыклы иде. Бер класста укыдык. Әмма без класс ругы, шулай иттереп беребезне беребез белеп, озак, озак дип әйтәем инде, 29 ел бергә яшәдек менә. Менә сезнең авылда Казан урамы бар дип әйтәләр. Ул кайсы урам? Менә Казан, менә шушы әле бу югары урам дип атала. Шушы югары урамга параллель урам Казан урамы. Менә Казан урамында элек татарлар яшәгән инде. Ә менә Югарышта башкорт урамы бар. Югарыш дип атала инде ул башкорт урамы. Әйдәгез, рәхим итегез. Безнең дә тормышны, Сезнең тормыш белән дә танышып узыйк әле. Әйдәгез. Мин үзем Чуашстаннарда, башка регионнарда яшәүче милләттәшләребез, анда яшәүче татарларның тормышы белән еш танышам. Һәрберсе яхшы яшәргә тырыша, һәрбер гаилә үзенең эшләре белән мәшгульләр. Менә сезнекен дә күрәм, авылда яшәп, шундый зур эшләр майтарасыз. Аллага шөкер, әй, кулдан килгәнчә, менә авылда үзебезчә яшәп ятабыз. Әйдәгез, өстәлгә рәхим итегез. О, менә өй янында самоварлар белән безне көтәләр. Карагыз әле, нинди матур бакча. Кечкенә генә чиләк, менә нинди кое. Виноградларыбызны быел кырау сукты, алганы гына менә. Виноградлар үстерәсезме? Әйе, кулдан килгәнчә әзрәк нәрсә дә тырышабыз инде. Бакча эшләрен дә яратасыз бугай. Чәчкәләр утырттык. Яңа гына. Тегендә инде бәрәңге бакчабыз. Әлеге көндә. Булышучылар бармы? Бездә саклап тора әле. Булышучылар инде балалар белән бергә-бергә, оныклар белән, балалар белән. Менә Башкортстан татарларының бакчасы бу. Бәрәңгеләр әйбәт кенә үсә бугай. Әйе, Аллага шөкер, бәрәңгеләр дә бар. Аллага шөкер. Менә безнең Татарстанда күп районнарда бәрәңге чыкмаудан зарланалар менә. Утыртканнар озак чыкмыйча торды, яңгырлар булмады. Башкортстанда күрәм, һәр көнне яңгыр ява. Юк, яңгыр бик күп булмады. Алай да менә иртә өлгерешле бәрәңге чәчкә атып утыра. Аллага шөкер, менә. Нормальный бәрәңге дигәндәй вакытында үсә торганнар инде. Балалар өчен әнә ясап куйгансыз мәйданчык. Өч оныгыгыз? Әйе, чөнки менә без монда улым, киленем, малаем, кызым, өч оныгым бер түбә астында матур итеп яшәп ятабыз әлеге көндә. Рәсим апа, менә сез бу йортта инде ничә ел гомер кичерәсез? Аллага шөкер. 15 ел бит. 15 ел. Оныкларны тәрбияләүдә булышасыздыр инде, шулай бит? Бергә-бергә яшәйбез инде, Аллага шөкер. Мин үзем менә каршы йортта гына, но моны бу йорттан иртән керәм дә кич чыгам инде. Ә, сез бу йортта яшәмисез? Юк, мин каршыда гына. Аллага шөкер, бергә-бергә яшәйбез. Малайлар эштә, кияү эштә. Без инде аларны карап кына торабыз. Аллага шөкер, алар көрәп акча кайтаралар дигән кебек, без балалар карайбыз. Ә менә татар газета журналларын яздырып буламы? Китапханәләрдә бармы татар китаплары? Йөрисезме, укыйсызмы? Татар китаплары әз. Менә китапханәдә шул хәтле кыен. Күрәбез шул нидән ТНВ каналыннан карайбыз яңа китаплар чыкканын. Мин Манзара газетасын укыйм. Манзарада чыга яңа чыккан китаплар. Менә Илдар Юзеев үзебезнең Башкортстанныкы бит инде. Аның шул хәтле әйбәт шигырьләре бар. Үзәктән китапханәдән барып эзләйм, юк анда алар. Менә бик шушысы кыен. Татар китаплары юк бездә. Юк дәрәҗәсендә. Бар инде ул. Күбрәк кайтарсыннар өебезгә. Гәзитләрне алдырырга була. Гәзитләрне алдырабыз. Менә миңа Манзара бик ошый, бөтен нәрсә дә языла анда. Өмет гәзитен алдырабыз, Кызыл таң. Тиздән минем китабым чыгачак, Алла бирсә. Мин сезгә бүләк итеп җибәрермен. Китабым чыккач. Алла бирсә. Нугаев әйткән бит, син Казанда татар булып яшәйсең, син менә Уфада татар булып яшәп кара әле, ди. Шуңа күрә инде без Казанга бик кызыгып карыйбыз. Менә минем иремнең энесе Бөгелмә районында яшәй, Карабаш авылында. Анда барып мин ушларым китеп кайтайын. Барам да, эй, шушы татарлыкны әзрәк иснәп кайтайым әле. Бигрәк матур, бигрәк күңелле дип, анда барсы да татарча сөйләшәләр. Бер урамга барып чыктым. Бөтен йортлар бер төсле. Бу ни эш икән димен. Шуннан кайткач аларга сөйлим инде, мин әйтәм, мин бер урам күрдем, бөтен йортлар бер төсле. Аны нефтяникларга төзеттеләр. Менә яшь гаиләләр килеп урнашалар да, ничә ел эшлиләр, шуңа шулай итеп аларның йортның хакын күчерәләр диләр. Шул хәтле матур инде анда. Болай Татарстанга еш барып торасың үзегезнең? Мин ел саен барам, Бәкер шифаханәсенә ияләштем дияймен. Менә шул Татарстанга барыр өчен менә шушы шифаханәгә барам. Башкортстанда да күпләр алар. Менә шушы табигате, татар мохите, татар мохите, культурасы белән шунда ныклап танышып, аралашып кайтасыз. Җан ял итә анда. Казанга бер генә тапкыр барып булды инде, дөнья булгач чыгып китеп булмый. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Татарстанга гозеребез юк безнең. Безгә тапшыруларны күрсәтеп торалар, татар икәнебезне белеп торабыз. Безнең аңа үпкәбез дә юк. Рәхмәт. Мин сизәм, менә Башкортстаннан Татарстанга күчүчеләр күп хәзер, менә Уфадан Казанга күчәләр. Күпләр, күпләр. Күбесе менә татар мохитын тояр өчен күчә дип аңлыйм. Шулайдыр инде, татарлыкларына барасылар киләдер инде. Менә без күңелебез белән татар бит инде. Башкортстанда да яшәү кыен түгел. Сезнең бит инде әби-бабайларыгыз кайчандыр Татарстанда, безнең җирлектә яшәгән. Туган телебезне саклап калдылар. Менә мәктәпләрдә туган тел, татар теле бар, Аллага шөкер. Татар теленнән чаралар үткәрәләр. Менә культурный центр татарларныкы бит инде эшләп тора. Бик әйбәт. Татарстанга да барып, татарлар белән аралашып кайтсак бик күңелле инде. Яшь чагында кая телиләр, шунда яшәсеннәр инде. Татарстанда яшәсәләр дә әйбәт, Башкортстанда да яшәргә мөмкин. Но сәнгать белән шөгыльләнгән кешеләргә Татарстан әйбәтрәк инде. Тынычлык булсын. Рәхмәт сезгә. Тыныч күңел булсын. Хөрмәтле тыңлаучыларым, 250 еллык тарихы булган мәчет, күрәсез, таштан салынган мәчет Башкортстанда. Махмуд хәзрәт, менә безнең каршыда Килемнең сарае, менә көнчыгыш стилендә. Сарай 1848-52 елда салынган бу. Шушы мәчет салганның борынгы сарай Сәйд Гәрәй. Аның манаралары булганмы? Манаралар булган, анда восстановить итеп шулай булган ул. Манара шул. Анда нәрсә булган соң? Элек нәрсәләр булган анда? Жилой дом. Сәйд Гәрәй йорт салдырган да, үзе үлеп китә. 2 елдан кызы Суфия монда дворянка, ул идарә итә. Сәйд Гәрәй морза булган инде. Сәйд Гәрәй морза.